микрорайонда республика программасы негізінде шундай многофункциональный центр төзелеп килә. Монда инде менә соңгы эшләре калып бара. Хәзер инде монда благоустройство эшләре һәм инде ичке ягында шушы штукатурка эшләре беткән. Хәзер инде отопление биреп, мебельләрен алып кайтып, без инде 31 декабрьгә хәтле ачарга планлаштырабыз. Монда подрядчик безнең Азнакай ПМКсы эшли, эшне алып бара. 20 миллион акча бирелде шушы программа буенча. Һәм инде күреп торасыз, менә соңгы эшләр калып бара. Монда әле коймаларын куеп, спорт площадкалар, әле балалар өчен майданчыкларны урнаштырасы бар, мебельне алып кайтып бетерәсе бар. Һәм инде бергәләп министрлык вәкилләре белән, министрыбыз белән бергәләп шушы многофункциональный центрны ачарбыз дип ышанып калабыз. Безнең инде срок шул 1 декабрьгә хәтле без аны ачарга тиеш. Бик зур рәхмәт үзебезнең президентыбызга, Рустам Нургалиевич Миңнехановка, шундый программа булганга, һәм инде безнең Азнакай районының кергәнгә. Монда инде безнең шулай ук библиотека да була, монда безнең ФАП та булачак, ТОС җитәкчесенең дә урыны була, һәм инде шунда зал була, монда инде концертлар, мероприятиялар үткәреп була, һәм инде төрле очрашулар үткәреп була. Шушы яңа елга шундый яхшы яңа ел халкына яңа бүләк була.